Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин, Эльвира Хөснетдинова, эшлим. Бүген безнең программада. Мордовиядәге шәхси китапханә. Безнең татар китабы 1760 елны беренче татар китабыбыз чыккан. Киров өлкәсе Таткилмес авылы яшәеше. Менә балаң туды, син өйдә татарча сөйләшмәсәң, син сөйләп алмыйсың. Телне саклый алмыйсың син. Себердә яшәүче татарлар проблемалары турында Кемерово мөфтие Тахир Бикшәнтаев белән сөйләшү. Тел проблемалары да килеп төшеп, менә Татарстанда да, монда да аларны бераз кыса башладылар дип әйтсәм дә инде. Вот, ул как факультатив калды. Көрәшчеләр сәхифәсендә Габбас Әхмәдиев. Татарча көрәш самбо көрәшенә ул якынрак. Ул бик күп җитезлек бирә самбо көрәше. Һәм ул самбодан заниматься кеше бер качан да аркасына төшәргә тырышмый. Элек-электән татар меценатлары халыкны белемле, мәгърифәтле итү уе белән янып йөргән. Мәдрәсәләр төзегән, газет-журналлар бастырып чыгаруда зур ярдәм күрсәткән. Мондый хәйриячеләр хәзер сирәгрәк булса да очрый. Төбәкләрдә милләттәшләребез белән очрашуларда шундый шәхесләрне күреп шатланабыз. Шулар арасында җәмәгать эшлеклесе, Мордовия Республикасының атказанган эшмәкәре, хәйрияче Шамил Бикмаев. Аның турында без сезгә сөйләгән идек инде. Бүген аның үз акчасына ачкан шәхси китапханәсендә күрербез. Мордовиядә туып үскән татарлар арасында танылган шәхесләр шактый. Фән, сәнәгать, авыл хуҗалыгы, спорт, хәйриячелек, кеше бизнес, мәдәният, сәнгать, әдәбият өлкәләрендә уңышлы. Татар әдәбиятының классик язучылары Хади Такташ, Шәриф Камал, Габдрахман Әбсәләмов та шул яклардан. Шәриф Камалның мәктәбе Шәриф Камал исемен йөртә, урта мәктәбе. Аллагулова авылында колхозы Габдрахман Әбсәләмов исемен йөртә. Ул бик кичкенә авыл. Мин анда булдым, даже юлда юк. Ул Кавылкин районы, юллар юк. Хәзер белмим инде юллар икән эшләгәннәрме, асфальт. Ну вот шундый хәл. Ә инде bunlar да инде без бик күп булдык. Анда инде музей да бар, Хади Такташныкы. Ул инде балаларга бик күп яза. Минең радио тапшыруларының дәүләт радиосында татар тапшыру алып бардым. Минем укучыларым сөйләйделәр, мин аларны бер атна сайын тигел, квартал сайын сөйләйдек. Мордовиядә татар әдәбияты тарихында зур ис калдырган классиклардан тыш татар язучылары, шагыйрьләре дә җитәрлек. Шулар арасында республиканың халык шагыйре, 16 шигырь һәм эссе китабы авторы Камил Таңалычев. Ул биредә чыгып килгән татар газетасы мөхәррире дә. Әлеге басманы китапханәдә күрергә мөмкин. Гомумән, һәр ел сайын 11 төрле газет-журналга язылалар. Аларны аеруча татар теле укытучылары яратып укый икән. Бигрәк тә Казан утларын татар укытучылары ярата. Чөнки Казан утларында безнең бүгенге көндә 580 укыныбыз, язучыбыз, шагыйребез, прозаигыбыз үзләренең эзекләрен Татарстанның Казан утларында язалар. Вот шуларны инде прям укыл бик яратып укилар Казан утларын. Син бикәнне бик яратып укилар. Алар мәдәни җәмгыять газетасын. Аннан безнең бөтен дөнья татар конгрессы башкарының редакторы Гөлназ Шайхиның татарлар улахны халкым дип, хәзерге татарлар дип. Бөтенесе кем килә, мин аларга укымаса да сөйләп бирәм дә, алар буш китмиләр. Биредә физкультура, и спорт, и искусство, художественная литература. Биредә отдел татарский мир. Һәр бер өлкәдә туры татарлар нинди китап чыгаралар, без тоже без Россиядә татарлар торалар, алар турында да без ябыз бирегә, безнең Мордовия татарлары, укучылар, национальности, бестенер, как татары России живут. Татарлар өчен җан ата, китапханәдәге һәр киштәне яхшы белә, басмаларның һәрберсен кадерләп җыя. Якташлар татар җәмгыятенең элекке җитәкчесе, Аксакаллар шурасы рәисе, хәйрияче Шамил Бикмаев үзеңнән соң якты эзең, игелекле эшең калырга тиеш ди. Үз акчасына, үз бинасында 2010 елның 25 маенда китапханә ачып җибәрә. Биредә аның әтисенә багышланган почмак та бар.
Китаплар ул бер буынның икенче нәселгә калдырган мирасы. Бүген китапханәдә 4000 басма, 500 укучы язылган. Биргә аеруча хезмәт ветераннары, мәктәп укучылары күпләп йөри. Монда төрле чаралар да үткәрәләр. Мордовиядә туган татар язучыларының юбилей даталарын беркайчан да читләп узмыйлар. Китапхана кирәк. Кем халык үзенең бай татар тарихын белә, бай әдәбиятын белә, якты киләчәге белән уйлый. Безнең татар китабы 1760 елны беренче татар китабыбыз чыккан. Мардниның Россия Федерациясының бик төрле күп милләтләр яши. Бер милләттә дә китап чыгару булмаган. Безнең татар китабы беренче чыккан. Китапханәгә килүчеләр аеруча Габдрахман Әбсәләмов китапларын ярата икән. Язучыга багышланган аерым почмак та бар. Иске Аллагыл авылында туып үскән, күптән түгел 110 еллыгы үткән әдипне туган ягында онытмыйлар. Гомумән, татар халкын аң белемле итеп күргән, моның өчен көчен, хезмәтен биргән һәр кем кадер-хөрмәткә лаек. Шулар арасына шәхси китапханәләр булдыручыларны да кертергә мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Саранск, Мордовия Республикасы. Дәвам итәбез. Әби-бабайлардан килгән гореф-гадәтләрне, туган телебезне унытырга хакыбыз юк, ди Киров өлкәсенең Тат Килмес авылы халкы. Авыл турында беренче тапкыр 1928 елда телгә алына. Нигез салучыларның күбесе өлкәнең үзеннән, Татарстаннан сөргенгә җибәрелүдән качып килүчеләр. Тат Килмездә динле, гыйлемле халык яши. Хәзерге вакытта хуҗалыклар саны кимесә дә, миллилек әле дә нык саклана. Авылда мәчет бар, ислам дине нигезләрен өйрәнәләр, бәйрәмнәре бездә уздырыла. Хәтта чабата бәйләү осталыгы да сакланган. Тат Килмес авылы турында киләсе сюжетта. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Авылның күрке Аллах йорты. Татар Килмезендә 2 мәчет. Беренчесен агачтан 80нче еллар ахырында салганнар. Берничә дистә ел элек таштан яңа бина күтәргәннәр. Башта монда мәдрәсә булган. Соңрак манара куеп, мәчет итеп ачканнар. Җомгага 10-12 кеше җыела. 7-8 хатын-кыз җыела. Җомга көннәрендә. Гаеткә җыелабыз, гаетләргә күп итеп инде. Аның саны белмибез. 30, 40, 50 мажет. Гаеткә хатын-кызлар килми, нидә җомга намазына хатын-кызлар да җыела. Милләттәшләребез ифтар, Коръән ашларында зурлап үткәрә. Вәгазьләр гел татар телендә сөйләнелә. Гомумән авылда дин белән бер рәттән телне дә кадерләп саклыйлар. Татар Килмезендә узак еллар имам булып торган Закария ага Шакирҗанов яшьләргә дә балалар белән татарча сөйләшегез дип насихат бирә. Татарча сөйләшмичә, һәрбер кеше үз баласы белән татарча сөйләшергә кирәк инде. Менә балаң туды, син өйдә татарча сөйләшмәсәң, син сөйләп алмыйсың, телне саклый алмыйсың син. Детсадка чыгалар, анда сразу урыс, школга урыс, бөтен җирдә урыс теле. Өендә татарча балам белән тугач та татарча сөйләшмәгәсә анасы. Анасы бит баланы 3 ярка хатлы тотып йөри янында. Эшкә бармый, анасы баланы воспитывать итә. Ул бит үз теле белән сөйләшергә тиеш бала белән. Үз теле белән сөйләшеп, татар теле белән. Бала шуннан сөйләшергә өйрәнеп кала бит. Ул сиңа әллә кайларда нәрсәләр укыт син татарча. Алай керми ул. Авылда һәр хуҗабикә үзләре пешергән милли ризыклар белән дә мактаналар. Күп кенә гаиләләрдә хамыр ашларын әле дә утын ягып, мичтә пешерәләр. Иң оста пешекчеләрнең берсе Зөлфия Сахабетдинова. Кыймакларны часто пешерәм, но гаетләргә пешерәбез обычно, но ойнамый бер-ике пешерәм аны точно. Бәлешләрдә пешерәбез, но бездә күбрәк пешерәбез без дөге бәлеше, ит бәлеше рәткә пешерәбез. Булай без эш пешмәк пешерәбез ит бәлешенә караганда. Пиремеш пешерәм миңгел, чикчәкләр дә пешерәм. Татар Килмезе осталарга бай авыл. Биредә хәтта үргән чабаталар, кәрзиннәр дә табып була. Венера һәм Мансур бу шөгыльгә 3 ел элек өйрәнгәннәр. Хәзер аларның эшләрен сорап илебезнең төрле төбәкләреннән киләләр. Ну, ин беренче минем иптәшем өйрәнде чабата бәйләргә, татар чабатасы. Аны инде күп кеше булдырмый, бер бабайдан өйрәндек, Нургаяновый, Мингасов. Һәр мархум инде. Истарып, менә шундый чабаталар, татар чабаталары үрә, юкә, отходлар кала, отходларны әрәм, без аны пишкә дә юга алабыз. Ну, мен менә эшкә кертәм шундый кечкенә чабаталар.
Кичкенә, Буат каттан белән мондый казинкалар чыгала. самый, Кажбрасы. Эшләргә генә түгел, авыл халкы ял итәргә дә вакыт таба. Мәдәният йорты хезмәткәре Кадрия Әхмәтшина ире Нәкыйп белән балалар һәм өлкәннәр өчен төрле түгәрәкләр, ял итү кичләре оештыралар. Аларның үз йортларында да баян тавышы тынмый. Әхмәтшиннар авылда үрнәк саналган ныклы гаилә. Кавышу тарихлары да кызыклы. Нәкыйп шушы йортта туып үскән кеше. Аларның алмалары бик күп булган. Без кичкенә чакны буларга алмага килгәнбез. Әле без сөйләшә белмәгән балалар, әбиләре сорыйлар икән, менә кызлар килгәннәр, улым, кайсысын алып калабыз? Нәкыйп әйткән инде, менә монсын алып калабыз дип, 5 яшь бит ул вакытта, 5-6 яшь. Менә Худайның амин дигән турына килгән инде. Шуннан үстек, бергә укыдык, армиягә озаттым, аннан өйләнештек, аннан менә 3 бала үстердек, 3 малай. Җикмеш хуҗалыктан торган авыл әнә шундый осталар, уңган хуҗабикәләр, аксакаллары, абыстайлары белән дан тота. Гореф-гадәтләрне саклап килгән милләттәшләребезнең иң зур теләге татар килмәзендә янә Сабантуй бәйрәмен уздыру. Һичшиксез үз максатларына ирешерләр алар. Киров өлкәсеннән Назир Нугманов, Эльвира Вахитова, Яңа гасыр каналы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Себердә яшәүче татарлар проблемалары турында Кемерово мөфтие Тахир Бикшәнтаев белән сөйләшү. Тел проблемалары да килеп чыгып, менә Татарстанда да, монда да аларны бераз кыса башладылар дип әйтсәм дә инде. Вот, ул как факультатив калды. Көрәшчеләр сәхифәсендә Габбас Әхмәдиев. Татарча көрәш самбо көрәшенә ул якынрак. Ул бик күп җитезлек бирә самбо көрәше. Һәм ул самбодан занимаскан кеше бер кашан да аркасына төшәргә тырышмый. Кузбасс татарларының тарихи хәтерен саклап кына милләттәшләребез алга бара алачак. Бу хакта татарлар тапшыруына Кемерово мөфтие һәм татар мөхтәрияте рәисе Тахир хәзрәт Бикшәнтаев белдерде. Ул Себердә яшәүче татарлар саны кимүенең сәбәпләре, кадрлар мәсьәләсе, татар тарихы өчен көрәш турында безгә сөйләде. Тулырак Айзат Шәймәрдан фәнгәмәсендә. Ни өчен Кузбасс татарлары озак еллар үз исемнәрен яшереп яшәгән? Минемчә, бер яктан менә шул татарлыгын күп тырыштылар бетерергә. Күбесе алар бит монда да качып килгән, авылларны карасак, алар бит качып килгән, монда аларны әгәр дә үз исеме белән әйтсә, алардан килеп, нитеп, вот, и алар шуңа күрә икенче яктан аларга бит менә бу милләт ягыннан, рухи ягыннан күбесенчә көч, куәт үзебезнең теге милләтебездән бик бирелеп бетермәгән. Соңгы вакытлар бар күбесе менә мин татар дип, татар булу яхшы дип, бар уяна башладылар. Максатыбыз һәрбер татар кешесенә барып җитәргә. Кемерово өлкәсендә татарлар арасында катнаш никахлар күпме? Яшь җегетләр бит алар сугыштан килгәннәр, янында әти-әниләре юк. Алар кире кайта алмыйлар, ни өчен аларда паспорттагы документлары юк. Вот кайтсаң утырталар, шуңа күрә алар монда шунда калган, урнашкан кызларны бит алып килмәделәр. Җегетләрне меңләгән китерделәр. Шахтага кертеп эшләгәннәр, булар чыгып кемгә өйләнгән? Якын шуны кемне күрдең, кем яныңда бар? Шуны күрдең дә мәхәббәт тудымы, нәрсәме шунда, шуңа бара да өйләнә. Икенче яктан, менә бүген көндә әйтсәк, русча дигәндә как человек мира, тамырларын соңгы вакыт тырышалар кисеп атырга, милләт тә кирәк бит, тегесе кирәк бит, любой җиргә билет алдың, киттең, кая яхшырак, шунда бар да яшә дип, кем ошады, шуңа бара да өйләнә. Ни өчен Кемерово өлкәсендә мәктәпләрдә татар телен укыту кимегән? Мәктәпләрдә татар теле укытыла иде, менә соңгы вакыт бу тел проблемалары да килеп чыгып, менә Татарстанда да, монда да аларны бераз кыса башладылар дип әйтсәм дә инде. Вот, ул как факультатив калды, аны факультатив иттереп, как просто как дополнительное занятие укыта башладылар. Кайсы бер җирдә анда как воскресная школа, безнең иш татар авылында мәктәп бар. Яңа проект менә монда анда ярты авыл татар, ярты авыл рус. Вот без шунда кирип мәктәп белән сөйләшеп,
Мен аны санамым, как татар авыллыгына дип. Ул яртылаш урыс авыл. И вот анда без сөйләшеп барган вакытта, анда әти-әниләр килеп әйтте, безгә татар теле кирәкми дип. Абай без уже укытыч табып, директорлар белән сөйләшеп, кертеп, шушы мәктәптә татар телен укытабыз дип сөйләшенгән сүз бар иде. Кузбасста күпме мәчет бар, һәм аларда кадрлар кытлыгы зурмы? Бүген көндә 20-гә якын мәчетебез бар. Прокопьевск шәһәрендә салынып бетеп килә яхшы зур мәчетебез. И тагын 2 авылда салына башлады. Бер шәһәребездә уже проектны ясап бетердек. Кадр проблемасы бөтен җирдә бардыр инде дип уйлап торам. 50% имамларым алар барып Казанда кем институт бетереп, кем магистратураны бетереп кайттылар. Хәзер уже акрын гына яшьләрне җибәрә башладык. Алар баралар, акрын укыйлар. Җитми, но барбар бетнә юк дип әйтә алмыйбыз, Аллага шөкер. Кемерово шәһәрендә татар үзәген салу хыялы. Булай үзебезнең уй бар иде, безнең җиребез җитәрлек, Аллага шөкер, мәчет тирәсендә шунда бер үзәк, татар үзәген төзергә дип. Ну, Аллага шөкер, хөкүмәт безгә әйтеп китте, что Алла бирсә, үзебезнең татар үзәгебез монда булачак дип, шуңа күрә Өстәмә төзелеп бара. Да, анда бездә күп нәрсә төзелеп килә, шунда бер кайдыр мәдәният үзәгендәме, Алла бирсә, үзебезнең татар үзәк булачак. Ни өчен Кузбасс татарларының милли үзаңын тарихи хәтер аша күтәрергә булганнар? Әле максатыбыз без менә интернетта гына түгел, аны аерым бер китаплар бастырып чыгарырга, и менә китереп авылга бирергә, менә сезнең шундый геройларыгыз бар, тегесе бар, монсы бар, шундый тарихы, шундый сезнең телегез, шундый, сез менә шулай дип, бераз нитеп җибәрсәң, этеп җибәрсәң, вот безнеңчә Алла бирсә, алар уянып китәчәк, аларның потенциаллары бар һәрберсенең. Новокузнецкий менә 2нче ел, 2022 елда, анда 2нче халыкара шахтер Сабантуе булачак, Алла бирсә, анда безнең 400 ел элек салынган крепость. 400 ел элек, шунда Кузнецкий татарлары яши иде, шунда менә килеп, и шул татарлар шуны салган. Шуңу крепость эчендә, Алла бирсә, без менә шул 2нче халыкара Сабантуены үткәрәчәк, Алла бирсә. Россиядә узган халык санын алудан Кузбасс татарларына нәрсә көтәргә? Пенсияга чыгаларда, күбесе кемнең якын туганлары бар, җыйналарда, гаиләләре белән Татарстанга кайтып китәләр. Шуңа күрә безнең өчен бер яктан яхшы, алар иләренә кайталар, икенче яктан монда үзебездә Кемерово өлкәсендә татар халкы кеми. Менә соңгы әйтәм бит, бер ай эчендә генә бер 5тән артык гаилә, үзем белә торган, мин белә торган гаиләләр җыенып, монда бит нәрсә сатып киттеләр Татарстанга яшәргә. Татар булу ул нәрсә? Татар булу ул үзеңне татар иттереп санау. Кашан син менә татар әйтик, җырны тыңлый башласаң, синең теге йөрәк уянып китә, да, үз татар кешесен күрә башласаң, ул сиңа беренче күрсәң дә ул сиңа туган иттереп күренә. Икенче яктан менә ватаныбызга килеп төшсәң, бу менә монда минем бабаларым яшәгән дип, бу минем тарихым, бу минем ватаным дип шуны яраткан кеше минемчә шул татар. Ул Россиядә көрәшне үстерүгә керткән зур хезмәтләре өчен медале белән Татарстан көрәшчеләре арасында беренчеләрдән булып бүләкләнә. Моннан тыш Үзбәкстанның да спорт остасы әле. Көрәшчеләр сәхифәсендә бүген Түбән Кама баһадиры. Габбас Госман улы Әхмәдиев 1953 елның 4 майында Чиләбе өлкәсенең Копейск шәһәрендә туган. 80-90 килограмм авырлыкларда көрәшә. Милли көрәш буенча Татарстанның 7, Россиянең 6 тапкыр чемпионы. 3 тапкыр Муса Җәлил, 2 тапкыр Мулланур Вахитов исемендәге турнирлар җиңүчесе. Түбән Кама Сабантуеның 8 тапкыр абсолют батыры, Татарстан Республикасының ат казанган спорт мастеры.
Милли төрләр буенча РСФСРның спорт остасы, СССРның самбо буенча спорт мастеры, Үзбәкстанның спорт остасы. Бүген Түбән Кама шәһәрендә яши. Спорттагы бу казанышларының барысы да Татарстанның Яңа Шишмә районындагы Сөлчәбаш авылына барып тоташа. Чиләбе өлкәсендә туса да бала чагы һәм яшьлеге әтисенең туган ягында уза. Әтисе Госман Урманчы яшь чагында оста көрәшче булган. Габбас Әхмәдиев та нык булып чыныгып үсә. Кышларын ул чаңгыда 8 километр ераклыктагы мәктәпкә йөреп укый. Дәресләрдән соң урманда әтисенә булыша. Мәктәптә укыганда Габбас Әхмәдиев үзенең яшьтәшләре арасында көчле физик яктан нык булуы белән аерылып тора. 10-нчы сыйныфны тәмамлауга бернинди махсус һөнәри белеме булмаса да, мәктәпкә физкультура укытучысы итеп билгелиләр. Аннан ул армиягә алына. Биредә самбо белән кызыксынып китә. Шушы төр буенча спорт мастерлыгына кандидат нормасын үти. Армиядан кайткач, самбо һәм ирекле көрәш белән дә шөгыльләнә. Ярышларның берсендә аңа татарча көрәшне тамаша кылырга туры килә. Мин дә татарча көрәшергә тиеш дигән бурыч куя. Без инде татарча көрәш ул 75-нче елларда Данил Галиев Чистайдан килгәч, факелда, бик нык факелда бөтен көрәшчеләр җыела башладылар. Шушы вольнидан, классикадан көрәшкән көрәшчеләр, кызыккан татар малайлары шу көрәшкә кереп киттеләр шушында. Без атлагач тапкыр занимация итә идек. Татарча көрәш самбо көрәшенә ул якынрак. Туры басып көрәшәсең, күкрәк белән кереп, курткадан эләктереп атасың бросокларны. И ул бик күп җитезлек бирә самбо көрәше. Һәм ул самбодан занимация иткән кеше беркайчан да аркасына төшәргә тырышмый. 1987 елда Чабаксарда 90 килограмм авырлыкта Россия чемпионатында абсолют батыр булып кала. Бу минем өчен иң зур уңыш иде ди ул. Шулай ук Төньяк Кавказ көрәшчеләре дә аны яхшы беләләр. Габбас Әхмәдиев Үзбәкстанның спорт остасы исемен дә йөртә. Мондый зур дәрәҗәгә Үзбәкстанда һәр елны Каратай Юсупов истәлегенә уздырыла торган турнирда көрәшеп лаек була. Үзбәк көрәше инде ул шулык көрәш ул бездә кебек барбан апа ясап. Анда инде чапан киеп көрәшәсең, аларда әзрәк аяк белән эшләргә ярый инде, аяк белән помага итәргә ярый. Шушындый ук бросоклар. Турнирда инде беренче урынны 90 килограммда мин калдым. Шушы турнирны уткан кешеләргә Үзбәкстанның спорт стасы дигән мактаулы исем бирелде. Хәзер көрәшчеләргә мөмкинлекләр дә, аларны үсендерү чаралары да күп. Ул вакытта газетада безнең турыда бер мәкалә басылса да, зур бүләк була иде ди Габбас Әхмәдиев, Социалистик Татарстан газетасында журналист Илдус Илдархановның алар турында язганнарны исенә төшереп. Бүген дә газетадагы төрле елларда басылган мәкаләләрне кадерләп саклый. Булай 6 машина, 1 мини-трактор ота, Урал мотоцикллары су уткычларының санын да белми инде. Шулай да кадерле бүләкнең дә тагын да кадерлесе бар. 22 яшымда Чистай шәһәрендә көрәшеп, район беренчелегендә бик танылган көрәшчеләр белән көрәштем һәм абсолют батыр калдым. Шунда 96 килограмм тәкә бирделәр һәм костюм чалбар бирделәр. Ул костюм чалбарны алып кайтып әтигә бирдем. Әти мәрхүм инде. Менә шул иң кадерле бүләгем булгандыр дидем мин. Бернинди үкенечем дә юк, тормышымның көрәшкә багышланган өлешеннән бик канәгать ди ул. Без татар кеше, без татар халкы, без гомер буена көрәшкәнбез, дәүләт өчен, семья өчен. Һәм менә бу татар көрәше дә шуларның мәгънәсе дип аңлыйм мин. Исәнлек, саулык бирде. Бик күп дуслар бирде. Дуслар белән таныштым мин татарча көрәштә. Без менә шушындый зур югары уңышларга ирештек. Эшебездә дә ул безнең тәэсир ясады. Эштә дә хөрмәт иттеләр безне. Эш дигәннән Казан механика технология техникумын, Волгоград дәүләт физик культура институтын тәмамлый. Түбән Кама Шин берләшмәсенә эшкә урнаша һәм 45 ел эшли. Бүген Шинник спорт комплексында спорт инструкторы.
актив тормыш рәвеше алып бара. Чаңгыны үз итә, ауга йөрергә, мунча керергә ярата. Сер итеп кенә әйтәбез, бүген дә көрәш буенча тренер булып эшләр идем ди. Яхшы остаз. Алтын җирдә ятмый. Халык мәкале. Тапшыруыбызны шагыйрә Лилия Сәләхетдинова сүзләре белән төгәллибез. Татарлар кайда яшәми, татарлар кайда юк ул. Кайларда гына торсаң да, татар икән, татар бул. Җыр моңыңны һич онытма, гасырларны кичкән ул. Сиңа, миңа, һәммәбезгә мирас булып күчкән ул. Халкыбызның горурлыгы булып яшә һаман да. Туган телеңне нык сакла, рәхмәт әйтер замана. Сау булыгыз.